15 октябрда жетті. Әлі сағат 10 толып келе. Қазір шығып қозғалам Ургенч яқларына. Аннары Бұхараға барып жетіре керек бүгін. Міне сағат 12 толып келе. Мен Ургенч шәһәренә келіп жеттім. Мен Ургенчтен өттім. Әлі грузовой машинада кетіп барам Бұхараға. Әлі тағын бір 7 сағат Бұхарада барға тиішмін. У нас сейчас сезон этот. Рис убирали, холом вот так прессует. Вот велик сделан с бамбука. Рама есть, рама. С бамбука сделан. Бұхараға кетіп барамыз. Бұл шүл. Қыса-қыса ол ағашлары. Иже онан бір ача барадың, он ача барадың ұзақ. Сағат 10 ярты. Мен КамАЗдан түштім. Қосталға кетіп барам. Қазір енді тысқа шығып, ескі шәһәріне қарарға керек. Ұзақта уақыт өтмеді. Бұхараның тарихи жеріне келіп жеттім. Бұл Ұлықбек медресесі 1417 жылының. Ұлықбек тамырларының анағы ол 3 медресе түзген. Бұхарадағы медресе шулардан ең бұрынғысы. 1993 жылда медресе ЮНЕСКО бүтін дүние мирасы объектлары исемлігіне кіртілді. Бұл медресенің архитектурасы Орта Азияның башқа медреселеріне өрнек болашақ. Бұл Абдул-Азиз медресесі 1655 Абдул-Азиз хан 17-ші ғасырдағы өзбеклерінің дәулет башлығы. Ол кең көңіллі, батыр йөрәкле, фән, ғилем яратқан кіші болған. Калән минареті 1127 жылда Арслан хан белән төзелгән. Бұхараның Қызыл армия басып алғанда Калән минаретына артиллерия уты теген. Шул эзләр һаман да күренә. Калән минареты кырында урнашкан Калән мәчете. Бу Калән мәчетенең эчке йорты. Археологлар тикшерү буенча бу мәчет урында элек 2 башка мәчет булган. Әлеге бина төзелгән Мирзо Ұлықбек вакытында. Калән мәчете Орта Азияда зурлыгы буенча 2-нче урында тора. Биби ханым мәчетеннән соң. Әмир Әли хан мәдрәсәсе 19-нчы гасыр. Менә бу Мири араб мәдрәсәсе. Советтар Союзы башлангач, бүтән мәдрәсәләр ябыла. Ләкин бу мәдрәсә
1046 елдан башлап СССРда бердән-бер эшләгән мәдрәсә була. Ул 12-нче гасырда төзелә башлаган мәчет Магокиотори дип атала, әле музей. Бу мәчет урынында 9-11 гасырларда урнашкан булган икенче төрле бина. Анда элек утка табынучылар җыелганнар. Бухара Заравшан елгасы кырында урнашкан. Элекке заманнардан ук елгадан Шахрут каналы чыккан. Токи Сарафан базары янында аның ачык урынын күреп була. Рәби хаус мәйданы Надир Биги хаус буасы янында урнашкан. Ул төзелгән 15-16 гасырларда. Диван Биги мәдрәсәнең каршында Хуҗа Насретдинга һәйкәл куелган. Мәдрәсә Надир Диван Биги 17-нче гасыр башында төзелгән. Ул башта караван сарай булган, соңрак аны мәдрәсәгә әйләндергәннәр. Бинаның порталы кояшка карап торган буланлар һәм 2 симур кошлары рәсемнәре белән бизәкләнгән. Хәзер Чор-Минор мәдрәсәсен эзләп йөрим. Бу Чор-Минор. Чор-Минор мәдрәсәсе фарси теленнән 4 минарет дип тәрҗемә ителә. 19-нчы гасырның башында төзелгән. Тагын бер урын. Хәзрәтинон Кузино. Тагын бер мәчет мәдрәсә тагылды. Монысы яңартылмаган. Иске килеш тора. Менә мин йөри торгач Бабай Парадус гробницасына килеп җиттем. 16-нчы гасыр. Монда күмелгән Бабай Парадус элек итек тегүче, тукыма тегүче һәм башка энә белән эшләгән һөнәрче кешеләрне яклаучы кеше булган. Бу Турку Жанды мавзолее. На реставрация эшләре бара. Тагын бер ниндидер мәдрәсәме? Ишетме? Әле монда иске ташлар реставрация эше белән кулланмаган. Тагын бер иске өй. Сибион Дебион 18-нче гасыр мәчете. Тагын бер мәчет. Мәдрәсә Мулла Торсуджан 16-нчы гасырларда төзелгән. Тагын бер яңартыла бара мәчет. Эчкә кереп кая. Bunisi икән. Бохарада бигрәк тә күп иске ишле бетәр мәчетләр. Менә тагын берәү.
18 гасырның Рахманова мәдрәсәсе. Баганалары матур эшләнгән. Бу мәчет 14-нче гасырның янәгында мавзолей микән. Минарет түгәй бер дә бар. Әмма керер урын күренми. Шунда моның йорт күп урын бар. Монда зиратка ашаган. Ике каршыга торган мәдрәсә Урта Азияда Кош дип атала. Менә монда шуларның берсе Абдулла хан мәдрәсәсе. Аның каршында Мадари хан мәдрәсәсе тора. Икесе дә 16-нчы гасырда салынган. Монысы мәдрәсә Мавлана Әсири 18-нче гасыр. Булы хаус Жұма мәчете. Булы хаус архитектурик ансамбль. Ул мәчеттән, минареттән һәм хаустан тора. Хаус ул су җыела торган буа. Революция җиткәнче Бухарада Булы хаус бар Жұма мәчет булган. Монда Бухарадагы эмир намаз укыган. Монда да төзелеш бара. Бухара базарына кіріп шықтым. Күн кешке якынлаша. Нәшираттагы мавзолей. Бу мавзолей Шишма Аюб. Шишма Аюб мавзолее 12-нче гасырда төзелгән. Ул ислам дине белән генә түгел, аның православик, буддизм белән дә бәйләнешләре бар. Элекке риваят буенча, монда урнашкан чишмә Йова Аюб теләге буенча оештырылган. Шуннан соң чишмә шифалы дип санала башланды. Гыйбадәт кылучы кешеләр изге урынга һаман да омтыла. Парк буйлап китеп барам. Менә инде күренә мавзолей, Самайтлар мавзолее. Бу бина 9-нчы гасырда төзелә башлаган. Яндырылган кирпич кулланган. Элек мавзолей тирәсендә борынгы зират булган. 20-нче гасырга тиклем бу мавзолей җир белән түбәсенә тиклем капланган булган. Шуңа күрә ул әлеге заманга тиклем шулай дип яхшы сакланып килгән. Күп булсын. Entrance is pay 5,000. How many? 5,000. Арк цитадель. Кичке кояш яктырта. Озакламый караңгы төшә. 1 сәгать кына калды. Минарет сүзе араб теленнән маяк дип тәрҗемә ителә. Элек бу минареттән азан гына укылмаган. Ул караваннарга төнле ориентир булган. Сугыш вакытларында аның башыннан дошман хәрәкәте күзәтелгән. 17 октябрьдә җитте. Әле 10 ярты. Бүген мин Бухарадан кузгалырга тиешмен Самаркандка. Әле шәһәр буйлап әзрәк йөреп килергә булдым. Хәзер мен китеп барам. Бухараның шәһәренең читендә урнашкан Ризки мәчеткә. Да, коюсы да бар. Бу Сауфуддин Бухарзи мәчете 14-нче гасыр. Сайфиддин Бухарзи күренекле суфи шейх, мистик шагыйрь, ислам дине тәгълиматчы кеше булган.
Ул 12-13 гасырларда яшәгән. Сайфетдин Бухарзи башка суфилар белән монгол илбасарларга каршы көрәшкә кешеләрне өндәгән. Сайфетдин Бухарзи мавзолее кырында урнашкан тагын бер бина. Боян Кули хан мавзолее. Ул 14-нче гасырларда төзелгән. Монда Боян Кули хан күмелгән. Мавзолейның алгы ягы киселгән терракот орнаменты белән бизәкләнгән. Хәзер инде мине көтә яңа шәһәр Самарканд.